Беріншіден патриотик рух турында сөйлегенде бит армияда да сөйлер аны мен тыңшыгы берге керек инде армияга барам деп сен мен дәүләтне сакларга өйрәнәм дип бармыйсың анда бит. Анда да сөйлер аны әти-әнине, туганнарны, сеңгерләрне инде яраткан кызларны дип хатыннарны, балаларны якларга өйрәнергә барасың. Мен анда теге дәүләт дип китмиләр. Бик басым ясамыйлар. Иртән һәр иртә торып гимн тыңлыйсың инде гомумән, әмма дә ләкин эштә барыбер ишеңдә, фикерләреңдә нәрсә тотасың, шул гаиләңне тотасың. Гомумән алар өчен дип өйрәнәсең. Нигә ата-анага басым ясыйлар димәй бит. Чөнки теге дәүләткә бик мәхәббәт артмый анда. Белмим, бүтән егетләрнең чиктер минеке шулай булып чыкты. Теге әзрәк нәфрәт белән дә карыйсың инде анда теге туйдыра да ул дәүләт дип һаман. Баргачлан, бит, гомумән теге бүтән шул шартларны күрәсең бит инде, ни шартларда яшиләр бит, сиңа солдатларга ничек мөрәҗәгать итәләр. Мен акаеп чыга инде күзләрем, гомумән колакларың да шиңеп төшә, теге ничек сөйләшкәннәрен ишетә бит, гомумән. Монда инде кешенең нинди шартларга карамастан, бит кешенең ниндидер менә шул ушлыгы, җитезлеге күренә инде монда. Ачыла дип әйтик, инстинкт самосохранения. Шартлар ничек инде әйтик, әлбәттә иләгә кебек түгел инде шартлар. Шартлар дигәндә, гомумән монда нинди кеше алдынгы булып чыга, җиңеп чыга дип әйтик инде. Егетләр җәмәгатендә яшәгән кеше. Гомумән анда бит инде җегетләр җәмәгате. Шуңа теге ниндидер аралашу, егетләр җәмәгатендә бүтән шул мөнәсәбәтләрне белгән кеше алга чыга. Шул яктан миңа бик булышты инде татар теле лицейында укып. Димәк, шул мөнәсәбәтләрне мин инде 7нче класстан яшәеп чыккан идем. Быелгы чакырылышта күбрәк басымны югары белем алган яшьләргә юнәтәчәкләр. Ягъни инде менә чакырылышлар арасыннан иң күп аларны чакырылачак, иң күп аларны эзләячәкләр. Синең карашың инде бәлки килешеп бетәсең, син югары белем алган кеше, ул инде хәзер ниндидер дәүләткә хезмәт итәргә, эшләргә әзер, аны шунда ук инде хәрби хезмәткә алып китәләр. Хәрби хезмәттә хәзер бит инде аны алып та куйып булмый. Гомумән. Бит. Хәзер без югары белемле егетләрне алмасак, кемне алырга тиешбез? Дип уйларлар. Алар гомумән алар булмаса, яшь егетләр килә. Мәктәптән соң килгән егетләр килә. Аларны алалар. Бит. Күбрәк шундый егетләр очрый. Аларга инде авыр. Алар әле генә ата-анасы белән яшәгән, әле генә мәктәптән чыккан, теге белемнәре дә андый күп түгел. Аларга чынлап авыр. Алар физик яктан нык булса да, психология ягыннан, ичке дөнья буенча алар бик хәлсез булып чыгалар. Шул стресс ситуацияләрендә әзрәк үзләренең бала булганнарын күрсәтәләр дип әйтим. Югары белемле кешеләр турында әйтик. Югары белемле булган кешеләр инде аларның һөнәрләре бар. Алар түгел ниндидер юнәлештә эшли алалар. Шуңа армиядан да төрле юнәлештә эшләтәләр. Синең гомумән янда өйрәнгән эшең булса, анда баргач һөнәр белгән кеше бик хөрмәттә йөртелә дип әйтик инде. Хөрмәтлеләр офицерлар, һөнәр булган кеше. Гомумән шул кешегә күбрәк үз һөнәре буенча эшне бирәләр. Ягъни син теләсә нәрсә белән шөгыльләнеп җөрмисең, инде үзеңнең һөнәрең буенча эшне белән бирисең күбрәк. Шуңа андый кешеләр җайлырак та әйбәтрәк. Аннары анда әйтәбез бит, эләгә дип әйтәләр. Күбрәк теге ниндидер газапланулар нигә барлыкка чыга? Ниндидер кеше рәсми кайдадыр ниндидер хата ясаганга дип әйтик. Инде югары белемле кешеләр алар хаталарны әзрәк ясыйлар. Шуңа ул жактан әйбәтрәк тә булыр дип әйтик. Гомумән минем хезмәткән җирдә күбрәк югары белемле җегетләр. Шуңа да бик җайлы булды. Ягъни сөйләшү кешеләр бар иде, сине аңлар кешеләр бар иде, сиңа да әйбәт аңлата беләләр иде. Мен теге беркемдә һәрвакыт компромисс табалар дип әйтик. Политик сорауларга кирип китәсем килми, гомумән менә аермасын әйтәсем килә. Без Татарстан армиясында хезмәт итсәк, бит анда шул милләтләрдән күбрәк татарлар булыр. Бит милләтләр алай булмасы. Россия гаскәрендә
менә үземә ничек ошады, бүтән Рәсәйдән егетләр күбәя. Ягъни руслар әзиялар, татарлардан да әзрәк. Үземә менә шул гомумән кабардинлар белән аралашу, Дагестаннан килгән егетләр белән аралашу, хохоллар бар янда, черкеслар бар, метислар бар, кемнәр юк янда, гомумән шул. Гомумән бер кайчан да күрмәгән милләтләр бар, белмәгән милләтләр бар. Алар белән сөйләшеп, инде Рәсәйнең төрле якларында дуслар табып дип әйтик. Шунысы күбрәк ошады. Инде хәзер аерып торырга кирәк түгел. Мондый гаскәр. Минемчә, ул Татарстанда да шул гаскәр булыр. Аның аермасы бик нык булмас минемчә. Аннар да әйтик менә, татарлар дип әйтик инде. Шактый гына татарлар хезмәт иткәндә. Безнең милләт турында әйтеп киләсем килә. Гомумән без бик җитез икән татарлар. Бүтән милләтләргә караганда, белмим менә бездә шундый берне күрдем мин, аскәрдә шундый бер чак алды күргән. Иң җитез кеше, иң булган кешеләр татарлар. Шунлап һөнәрләрендә бик әйбәт ясый торган, гомумән офицерларга да ошый торган кешеләр без татарлар. Каравылга да безнең егетләр йөри, компьютерларда да, язуларда да безнең егетләр. Шуңа гел татарлар булса, бит асы да кызык. Янында татарлар аз булгач, алар бердән, бергәләп, бер-берсенә булышалар.